Кайнар яңа ел сәламнәрен сезгә түгми, шәшми өләшергә инде мин әзер Роза Хәйруллина Туган тел телеканалының сертификат тапшыруының авторы һәм алып баручысы. Әйе, дусларым, яңа елда без Туган тел телеканалы сезгә традиция рәвешендә инде беренче проектыбызны бүләк итәргә керештек, дусларым. Яңа ел шоу. Әйе, тантана итә безнең Яшьләр сараенда бүген иң төнкә йолдызлар, аларның иң яхшы хит җырлары барсы да сезнең өчен. Ял сәгатьләрегез күңелле һәм файдалы булсын. Саумысыз яңа еллар белән. Сәлам алейкум, хәерле кичләр. Наконец-то килеп җиттек, мотор Өфе каласына. Бураннарны, ера карларны. Булар да сизелми малай, мотор бәйрәм булгач, яңа еллар белән котлыйбыз барлык халкыбызны. Бүген килгән тамашачы инде иң бәхетле тамашачы булыр, чөнки бик мотор концерт булачак. Бик кат әзерләнгәнсез. Без дә шулай тырышып килдек инде, кичә төне буе калмасак та, җыклы килдек, но рәхәтләнеп килдек. Дуслар, әйдәгез, тизрәк үземне инде яратам шул сәхнә артын сезгә төшергә һәм күрсәтергә, һәм инде әлбәттә сезне дә чакырып калам. Киттек. Кемнәр бар икән монда? Кемнәр нәрсә белән шөгыльләнә икән? Артыннан танысызмы кем? Беләсезме? Абу Денис, әйтеңез мин артыңнан әйтәм дә. Күрсәтим әле пиджагына берсе танырмы икән дигән. Чөнки синдә генә мондай ак пиджак, шундый мотор бизәкләр белән әйме. Рәхмәт, мактый беләсең инде син Роза, мактый беләсең инде. Яратам бит мин сезнең һәрберегезне. Шуңа күрә сагындыртты менә. Бер ай артистлар белән аралашмаган имеме? Шундый сагындырттыгыз. Шулай булды. Ну сезнең белән күптән аралашмаган инде. Гомумән яңа еллар, нинди хисләр, инде кичерешләр. Денис. Яңа еллар, Аллага шөкер, 30 декабрьгә хәтлек эшләдек. Теге без үзебездә куанабыз эш булып торганда. 31 декабрь көнне сәгать 12дә Путинның сөйләгәнен көтеп тордык та, сөйләде дә яттык та йокладык. Шундук. Сез теге Мәскәүчә, Казанча яңа елларны көтеп тә тормадыгыз. Көтеп тормадык, чөнки арыткан, йокы килә. Кызлар үзләренең биюләренә эзләнәләр. Алдагы безнең гримеркаларда кемнәр әзерләнә? Монда карамыйбыз әлегә. Саумысыз, хәерле кичләр. Сәлемсез. Сезнең исемегез ничек була? Нәркис. Сез Нәркис каян килдегез безгә? Мин Казаннан. Сез безнең проектларга ничәнче тапкыр чыгышасыз? Менә икенче тапкыр. Икенче тапкыр берсе Казанда, берсе безнең Уфада. Дөрес, Казандагы Туган тел телеканалының уйыштырган концертында без инде сезнең белән танышкан, ихз оптырамагыз, нишләп бу исемне сорап йөри дип. Мин шулай бүтән кеше танышып йөрим, бүген беренче тапкыр күргән кебек инде. Шуңа күрә яңа елда нинди хисләр, нәрсәсе белән истә калды бу елгысы ел Нәркис сезнең күңелләрдә? Яңа елда мин Мәскәүдән кайттым кичә генә, ял итеп. Яңа елда Мәскәүдә булдым, 3 көн кайттым һәм монда килдем. Мин алай әле кайларда йөргән кеше түгел, но Мәскәүдә булгач та бик яхшы инде. Менә бер кайда барган юк. Мәскәүгә быел барабыз. Мәскәүдә эшләргә бардыгызмы? Юк, ял итәргә. Экскурсия, ял итү. 31-ен сез Мәскәүдә каршы алдыгыз. 31, 1, 2. Сәхнә артын күрсәтүне сезгә Роза Хәйруллина чын йөрәктән әлбәттә дәвам итә. Кемнәр бар, кемнәр нәрсә белән шөгыльләнә икән? Әлбәттә инде алып баручылар, алар инде үзләренең чыгышларына бик инде җаваплы карыйлар һәм әзерләнәләр. Традициялар буенча безнең яңа ел шоу проектын инде Рөстәм Хәсәнов, Илгиз Гыйльфанов алып бара. Кәефләре яхшы кебек читтән караганда үзләреннән сорыйк әле. Егетләр, саумысыз, хәерле кичләр. Кабатлыйбыз, пока гафу итегез, борчылабыз без белән сезне. Менә үтүрчеп калмасын дип кабатлыйбыз. Һаман борчыласызмы, ничә ел сәхнәдә бит инде сез? Борчылабыз шунда да. Менә концертка без әзерләнергә тырышабыз бит. Тамашачылар белән 5 минут калды, самый авыры. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Давай ул минутлар җиңел үтсен, әйме? Хәерле булсын. Һәм менә сез бүген үзегезнең чыгышыгыздан максималь рәвештә канәгать булырлык булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт бик зур. Бик шундый җитди карап тыңладың, Илгиз. Юк, мин Сезнең өчен тагып килдем. тамашачында бер колак белән тыңлый. Исезне дә, шуңа тегендә дә ничек обстановка бар, имында да. Башта сценарий еще, әйме? Башта сценарий. Секунд сайын унда. Гомумән менә икегезгә концерт алып барырга сезгә җиңел биреләме? Аллага шөкер, әлдә Илгиз бар. Илгиздән башка бу концертлар була алмый. Алай диме, алай кирәк. 16 ел бергә. Мин хатым белән дә хәтле узак түгел әле. Хатым белән дә 12 генә ел бергә яшим. Һәм бит аның кызыкларын, мәзәкләрен, шаяруларын һәр даим үзгәртеп торырга кирәк. Егетләр менә уйлап чыгару кыен биреләме?
Менә иң авыры шул. Аны монда 3 сәгать эшлисең, әтегесе бит аның 3 ай. Без инде 3 ай бар бит Рөстәм, билгеле булган. Халыкка үтеп керерлек кызыклар булсын өчен дип әйм. Ярый егетләр, уңышлар телибез. Рөстәм Илгиз. Рәхмәт бик зур. Яңа ел белән. Кем китеп бара ашыга дип мен матурма акпак күлмәкләре белән кәләш. Бу инде безнең әйе. Денис Ибрахимовның хәләҗи, фәдә таянышы, мәхәббәте, тормыш иптәше Фәрзәлия. Әллә шулай, әллә алай түгелме? Алай. Как это? Илхам, Денисның илхамы. Менә шунда илхам дип әйткәч, менә бу теге күлмәгенең җиңнәре дә шулай туры килеп тора. Илхам, күбәләкләр, әйме. Бүген шундый күтәренке кәефләр миндә. Денис китеп бара. Мәйтәм, Денисның хәләҗи, фәдә тормыш иптәше, көч биреп торучысы, таянышы һәм инде Илхамы Денисның. Benim yılanım bit o. Илёшдаха. Ay ождаха yılı килде. Аждаха йылы бит. сез берәрегез аждаха йылны кытып булмалай бу. Yok. Денис сиңа аждахан дип дәшә дип аңладым. Мин әйме? Yok, нидә генә уйларымда гына. Булай матурым. Матур итеп дәшәргә кирәк бит инде. Ашатмый бит азыктан. Ашарга күбрәк кем әзерли йөгездә? Денис. Шунапы ни Денис? Шулайрак туры килә шул. Фәрзәлия нәрсә белән шөгыльләнә? Костюм тегә. Сиңа балаларга Барсына да. Хәзерге бит инде биюче балаларга да ул биш барсына да эш итә. Юк, бик афәрин. Ул бит инде элекке заманда гына гаиләләрдән да ир теге баш булырга тиеш, әйме акчаны кайтарырга тиеш, дивандан да ятып торырга тиеш кайту белән. Хатын-кыз инде бетмәс төкәнмәс шул имәшәкатьләренә күмелеп ятырга тиеш. Хәзер замана башкача. Эштән кайта да кухняга кирип китә. Мин эштән кайтам да машинка алдына утырам. Безнең шулай? Менә гаиләдә бара да, менә карап торсаң читтән, әйме Денистагы шул хәтер энергетика менә ут янып бии бит инде улай. Өйдә дә шундыйдыр кебек, тормышта да шундыйдыр кебек. Шун дөресен ничек Фәрзәлия? Шун дөресе прям шулай, нәкъ шулай. Только мен диванда ут силкетеп шунда ятам рәхәтләнеп. Алды ул, ятмый ул диванда. Вакыты юк аның диванда ятырга. Менә нәрсәдер ниндидер проектлар оештырырга, әйме нәрсәдер уйлап чыгара. Шул социаль челтәрләрдә бер туктамый нәрсәдер яңалыклар кертеп эшләргә кирәк, әйме. Инициатор шул сезнең өлкәдә кемнән чыга? Фәрзәлиядән. Ну күбрәк миннән, но Денис тоже ул теге бергә күбрәк, наверное, бергә. Денис һәрвакыт синең идеяңны кабул итеп алып, әйдә эшлибез матурым диямы? Юк, мин идеяларны әйтәм, ул такой, юк, алай булмый. Аннан берәрсеннән шул ук идеяны ишетә дә, менә шулай эшләргә кирәк ди. Аннан шулай эшли. Шиттән дөресрәк бит. Мәйтәм, мин бит әйттем шулай эшләргә кирәк ди. Юк, син алай итеп әйтмәдең, менә шулай итеп әйттеләр, шулай эшлибез ди. Әйдә, 2024 елда син Фәрзәлияны ныграк тыңла әле. Сез беренчеләрдән булып эшли башлагыз әле, башкалар карап көнләшсеннәр. Алла берсә. Әле менә безнең тагында идеялар 26 мартта инде Ходай насыйп итсә, Уфада концертыбызны оештырырга иде планда. Иншалла, мәйм. Матур планнар. Әйе, көтеп калабыз. Безнең балалар да булачак анда. Биюче балаларыбыз. Ярый, без сезгә уңышлар телибез. Ибрахимовлар гаиләсе яңа еллар белән. Яңа ел белән. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Эльвира Хамматнурова, ә инде тәхәллүсе бик кызыклы Алиһә Нур. Хәерле кичләр сезгә, Эльвира. Хәерле кичләр. Сезгә ничек, Эльвира, уңайлы, күңелегезгә рәхәт? Сезгә Эльвира дип дәшкәндә, әллә инде Алиһә Нур дип дәшүләре? Просто Эльвира. Гади генә Эльвира дип дәшергә инде. Яңа елның беренче яңа ел шоу проекты булгач, Эльвира, без сорамый булдыра алмыйбыз инде. Эльвира ничек каршы алды икән бу елгы яңа елны? Менә кайсы мизгеле яңа ел көненеңме, алдагы көннәренеңме сезнең күңелләрегездә мәңгелеккә уелып калды? Мин каршы алдым яңа елны, әти, әниләр кырында, кайттым Балтач районына, Иске Акши авылына. Шунда яңа елны каршы алдым. Тыныч, рәхәт, үзегезнең туган йортыгызда шундый мөхиттә, шулай бит? Әйе. Елыгызда шундый тыныч булсын, рәхәт булсын, иң мөһиме якыннарыбыз сау сәламәт булсын. Амин, шулай булсын. Амин. Хәерле кичләр. Безнең күңелебездә шундый матур концертлар, матур тойгылар, яхшы хисләр генә алып кала. Шуның өчен без бу концертларга килеп, яңа энергиялар алып, яңадан эшлиселәр килә, яңадан киләселәр килеп китә. Шундый бәйрәмнәрдә буласыбыз килә. Очень спасибо. Такой красивый концерт. Мы в восторге. Вот
Это продолжение новогодних праздников. От всей души мы тут прямо отдыхаем. Hayırlı ki şu matur görkem zalga çalışkan muhterem kuraklar. İsenlerimize savmısız halleriniz düşük. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılarımız, barşağızında Яңа yıl bilen kutlayız. Яңа ел шоу тамашасы матур дәртле җырлар белән башланып китте. Изге сәгатьтә хәерле ниятдә әйтеп китәм дусларым. Бу инде безнең Яңа елның беренче проекты һәм инде ел дәвамында безнең Туган тел телеканалы оештырган проектлар берсеннән-берсе зауыклы, сыйфатлы һәм күңелле булсын. Bir gene yılmayıp gülgene Sıyganım seninim bir gene. Наша тирләп пешеп чыкканнарын күрсәтергә яратабыз. Без аларның мен әйтәм, тирләп янып пешеп концертны башлабаймы? Әле тирләмәдем дә, эшләгән кебек тә булмадым. Яңа теге дулкын гына кереп киттегез һәм җыр тамамланды. Гомерләрнең кадерләрен белеп кенә яшәргә кирәк дигән шундый матур җыр белән киттегез. Юк, мен гомерләрнең кадерен белеп, илләребезгә тынычлык булып, матур яшәргә бирсен безгә Ходай, шул. Фәрзәлия дә шуңа кушыладыр. Гомумән, менә дуэт җырларны сайлаганда кайсыгыз күбрәк сайлана, кайсыгыз күбрәк эзләнә? Хәзер бит инде теге ничек дип әйтсәң, дуэтта бит безнең дә шулай репертуарда күбрәк мәхәббәт турысында. Инде бу гомерләрнең кадерен белеп дигән җырны Айдар һәм Алмас Юнусовлар, Миләүшә Фәтхиновның сүзләренә шулай итеп иҗат иттеләр махсус безнең өчен, чөнки без озак сайландык. Мен әйтәм, гел генә мәхәббәт темасына булмасын әле. Мен әйтәм, хәзерге вакытта бик актуаль гомерләрнең кадерен белеп дигән шундыйрак җыр телисебез килә дигәч, егетләр тиз эшләп бирделәр, Аллаһка шөкер. Дуслар, Яңа ел шоу тантанасы булгач инде безнең әлбәттә уйламаганда, көтмәгәндә сәхнәдә шундый Кыш бабай шиклар, кечкенә генә Кыш бабайларыбыз пайда булды, дуслар. Әйе, бүген чын мәгънәсендә безнең инде бәйрәм, чыршылар, уеннар, көлкеләр, Кыш бабай карсылы барса да сезнең өчен. Мен инде дусларым, чын күңелдән телим, Яңа елның һәрбер көне сезнең күңелләрегездә күтәренкелек алып килсен, бәхетле шатлыклар алып килсен Яңа ел. Ярыймы, дусларым? Һәр көнне бәйрәм кебек уздырыгыз. Хөрмәтле дуслар, менә безнең Яңа ел шоу тантанасын Санта Клаус, клоун үзе бизәде. Кемнәр соң алар дип кызыксынасыздыр. Бу инде безнең Татарстанның атказанган артисты Шамил Галиев була. Һәм инде аның укучысы Филгат Зәйтинов. Рейсигездә калдырыгыз, дусларым. Беренчедән Яңа еллар белән сезне. Зур рәхмәт сезне Яңа еллар белән. Минем былай итеп әле репортаж эшләгәнем юк, шундый рәхәт, шундый күңелле. Чыгыш ясау бүген сезгә ничек Уфа сәхнәләрендә тамашачы кабул итүләре барсы да ничек булды сезнең өчен? Беләсезме, Яңа елны ничек маңа каршы алды, мен шок бара. Бүген инде безнең 3нче корпоратив, 3нче концерт дип әйтәсе килә. Бик матур гына каршы алдык Яңа елларны. Мин барда якландайым. Инде һәрбер халыкка турысы килә. Исәнлек, саулык, тынычлык, бәхет, шатлык һәм илебезгә тынычлык. Сездән дә шундый ук изге теләкләр. Главный, бай булыгыз, таза булыгыз, ширләмәгез. Алдагы 2024 еллар нык күңелле үтсен. Без сәхнә дигәндә без сәхнәдә өйдә күк хис итәбез. Ял итәбез без, дәрт алабыз, халыкны шатландырабыз, күлдерәбез. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Киләсе елларда да, киләсе проектларда көтеп калабыз. Матур чәчәк гөлләмәләре белән безнең Яңа чыгышын тәмамлады. Алсу Хафизова, хәерле кичә бәйрәмнәр белән сезне. Хәерле кичәләр, Роза, сезне дә, барчабызны да яңа еллар белән, яңа бәхетле еллар белән. Амин, бәхетле булсын, уңышлы булсын чынлап та яңа елларыбыз. Шушы хәтлек сезнең җанатар дисәм дә инде тугры тамашачыларыгыз бардыр дип уйламаган идем дә. Алсу, гомумән иҗат тормышында сез ничә ел инде? Иҗат тормышында менә инде нәкъ үземнең композиторлар белән бергә рәттән эшләгән эшләр, алар бер еллап менә сәхнәдә әле яңа гына мин үземне аяк баса башладым әйтсәм була. Инде туйлар, бәйрәмнәр бик күп еллар алып барам. Инде 15 еллап менә бәйрәмнәр алып барсам да, бу минем өчен яңа хисләр, яңа хис тойгылар, яңа кичерешләр, яңа тәҗрибә. Әзрәк дулкынландым.
Барып чыкты, Аллага шөкер. Бу сезнең олы сәхнәдә беренче чыгыш ясауыгыз, шулай бит? Олы сәхнәдә беренче дип әйтсәм дә була, менә мондый матур, зур тәҗрибәле концертта беренче дисәм дә була. Алсу әйтәләр бит сәхнә шир дип. Ничек уйлыйсыз? Сезгә бу шир югыр микән? Әллә инде юк, мин инде шулай үземнең юлымны дәвам итәм, әмма ләкин сәхнәгә башка чыкмыйм дигән уйлар килмәс микән? Ничек уйлыйсыз үзегез? Юктыр дип ышанам, чөнки кечкенәдән сәхнәне яратып, гел җыр белән бергә атлап, бергә яшәгән кыз инде мин. Шуңа бары тик Алла бирсә алга табан әкренләп җырларны туплап, җыеп, алга табан сәхнәдә тагын да дәвам итәрмен дип өметләнәм, ышанам, Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Барлык уйлаган уйларыгыз, өметләрегез тормышка ашсын. Сезне, сезнең төркемегезне һәм тамашачыларны янәдән яңа еллар белән. Яңа еллар белән. Дуслар, кемнең баласы йөри икән сәхнә артында дип кызыксынасыздыр. Бик шундый үзем дә шатланып каршы алдым әле. Бу инде безнең Вилли белән Гөлназның беренче мәхәббәт җимешләре булды дине. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәннәрмесез? Бик шатбыз сезне бүгенге тамашада күрүгә. Гөлназ шундый зауыклы, тәмле кунакларның берсе бит инде. Вилли белән бүген дуэт җырлыйсызмы, Гөлназ? Без бүген бөтен гаилә белән җырлыйбыз. Әти дә, әни дә, Кәрим, Вилдан, мин бергә бер юлы чыгып сәхнәгә. Ие. Үземә дә бик кызык, искиткеч матур чыгыш көтелә икән. Ничек соң яңа ел хисләре, яңа елларны кайда уздырдыгыз, Гөлназ? Яңа елны Казанда уздырдык, өйдә, аннан инде бер Вилданның әти-әниләренә кайттык. Шундый һәр кешенекечә дип әйтсәм ялгыш булмас, гаилә белән, якыннар белән шулай үткәрдек. Ничек кирәк шулай үткәргәнсең инде, Гөлназ, әйме? Ярый, рәхмәт. Әле без сезне тагын көтеп калабыз. Бездән аерылмагыз, дуслар. Yüzekleriniz üzülsün sebepsizlikte Kim bulsan indi sizle Şakirim şuruluy sizge Рөстәм Шакиров. Әйе. Шулай дуслар, ничек бар шулай тотабыз, без сәхнә артында сезгә чынбарлыкны күрсәтәбез. Алар инде тирләп пешеп, янып, шулай чыгышларын тамамлыйлар. И аларга рәхәт шул мизгелдә шулай бетерсәм. Вообще, сәлам Роза, сәлам хөрмәтле тамашачыларыбыз. Инде ничектер үзендә бит менә синең шушы именно менә шушы елмайып әйбер сәретеп кенә алып шуны көтеп аламыз инде телевизордан. Шунда рәхмәт. И сәхнәдә җырлаганда да тизрәк сәхнә артына чыгып Розага интервью бирәсе бар дип ашыгам. Всегда приятно, всегда рәхәт, шуңа күрә кайфлар хәлләрегез. Безнекеләр әлхәмдүлилlah шөкер. Әле шаккатып тыңлап торып тамашачы аерата сине, Рөстәм. Ай шундый алкышлар белән чыгармыйча, дөресрәге безнең яңа кертмичә тордылар, Рөстәмне. Әйе, менә шушы тамашачылар сөюен алкышларны тойганда ешрак чыгышлар ясарга кирәк. Миңа шәхсән концертларым белән дип уйламыйсыңмы? Чыккан сайын шулай дип уйлыйм. Әлбәттә, ничектер соңгы араларда инде әйтергә кирәк. Күбрәк менә шунда чыганда и шундый канатланасың, шундый рәхәт, шундый кул шабалар теге уйлап куясың инде. Мине дә шулай беләләр микән дип шаккатып аптырап куясың. Шуңа күрә әлбәттә планнар бар инде менә быел 24нче елга бигрәк тә программа әзерлибез, концертлар әзерлибез, һәм җырлар әзерлибез, Алла бирсә. Күрешербез әле. Сине дә кунакка чакырачакмын әйтәм. Рөстәм, син үзеңне чын тормышта, чын барлыкта ниндирәк кеше итеп тасвирлар идең, һә? Әйдә менә 5 сүздән торган булса да ярый. Мин менә шундый дип безгә дөресен сөйлә әле. Ничек итеп, моңа менә тагын әзер түгел. Мин башкача бүтәнәй бергә әзерләнгән идем. Роза бүтән якка сорар инде дип әзерләнеп килсәм, ул икенче сорау бирә. Белмим инде, аны бит кырыйдан караганда күбрәк күренә торгандыр инде. Ничектер менә шундый икеләнү әйберсе бар. Шуны мин сизәм инде үзем, аны төзәтергә кирәк, икеләнү әйбер дигәнне. Шуннан мондый шәхсән тормышта мин Син тиз кызып китүчән, әллә теге һәр вакыт һәр хәлне тыныч кына кабул итеп, матур гына карарлар кабул итәсеңме, ничек менә ул яклап? Мин аның беренчесе, тиз кызучысы мин, теге ничек әйтергә, хәтта кочагында әйтәләр әле, минем якыннар аның белән ничек эш алып баралар микән, ничек эшлиләр микән, гомумән как с ним вообще жить можно дигән кешеләр дә бар теге. Мин шундый кеше, мин шундый, әмма ләкин мин тиз сүреләм дә, һәм тиз унтам да, ачы саклый торган кеше түгел мин. Һәм үзем дә яратмыйм ачы саклаганны, чөнки кыска гына бу тормыш, вакытлыча гына теге кызасың да инде, дөресен дә әйтәсең, як кочагында инде теге сүзне әйтми дә калдырасың. Шулай булу хәерлерәк дип тә, шуңа күрә шундыйрак тормышта
Ялқаумы сен, әллә бик тырышсыңмы? Yok, men o'zimni yolqol deb ayta olmayman, chunki menim uchun eng ashak aybi ul uyqu. Menim uchun 4 soat, 5 soat uyqu bo'lsa, ul ortig'i bilan jetgan, qolgan vaqtni только ishda, xizmatda, ishlarga ham ishlarga degan. Biz 3 sening sifatingni oshqilab ketdik, aymi? Sen ikkilanurga xossing, sen ikkilanirga mumkinsin. Bik tez qizib ketuvchansan. Shundan so'ng yolqovliqqa sen shular teskari qaraysan, demak sen tirish kishisan. Ham tag'in ikkisi Rustam. Mana tasvirla o'zingni Rustam, sen endi kishi deb tanish tugul kishi sening bilan bugun shunday сөйләшә olib barsa, tag'in ikki sifatingni narsa deb aytiring. Ikki sifatimni alla endi shikkinay mana men g'umman aytirga tege o'zimni maqtab, o'zimni so'laytirgan kishi tugilman mana shunday. Men aytam birsin, sen bek oshiq kishisan. Men oshiq kishiman, men g'umman butun kishi bilan o'rtaq til topa bilaman men. Tez topa bilan men o'rtaq tilni ham bor yoqda bütün kishi bilan da turli ilkada da turlicha so'lasha olaman deb ayta olaman endi. Chunki mening uchun u og'ir bir tugil. Butunay so'lashmagan kishi bilan da men kishlar bo'yi, kunlar bo'yi, tunlar bo'ylab so'lashib o'tirgan mumkinman. Chunki yaratam shunday oshirg'a ham endi o'zimga собеседникlarni yarataman endi. So'lashmagan kishi bilan so'lashirga mumkinmi? Oshiq ham endi o'rtaq tilni tez topushan deb men endi tamomlar edim Rustam Shakirovning sifatlarini oshiqlov o'lkasidagi so'rovlarimni. Rahmat Rustam, biz yana o'ngishlar tilaymiz. Bek zo'r rahmat yama. Barizg'ada qorag'iz eng qiziq, eng shap topshiriqlarning birisi sir edibgina. Nişi xallar? Evet, yaxşı. Telefonga сөйлән, ничек синең хәлләрең чын барлыкта? Яңа елса, bayram kayfi. Evet, yaxşı. Җырлар иҗат ителә, барсы да яхшы. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Иҗат итәбез. Моны һәр яңа елдан соң яңасы иҗат итәбез инде Алла бирһә. Раил, амрамда ничә сумлык костюмың алынып тора синең? А? Ничә сумлык костюмың алынып тора? Ну, кыйбат. Бер җыр хакымы? Юк, күбрәк. Ярый, без сине озатып калабыз әле. Давай әзерлән, соңдан без сиңа тагын аралашырбыз. Әлфия Тукаева яңа гына үзенең чыгышын тамамлады. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Яңа ел белән сезне. Рәхмәт сезгә дә яңа еллар белән. Әлфия, сез безнең тамашачыларга әлбәттә яңа җырчы, минем өчен дә. Үзегез турында сөйләп китегез әле. Сез кайсы яктан һәм инде ни өчен җыр юлын сайладыгыз һәм ничә ел инде сезгә иҗат тормышында? Мин Кыйргазы районы Яңгымрап авылыннан, родым шуннан инде әлеге вакытта Уфа каласында яшәп ятам. Җырлый башланым мин 2015 елларда. Үземнең тормышымны җыр белән бәйләп үттем. Шул беренче Хрустальный Соловей Гәлсәр Сандугач исемле проекттан башлап киттем беренче адымларымны. Шуннан какое-то время перерыв булып торды. Вот менә 2020 елдан яңадан җырлый башланым инде. Әлеге вакытта минем клипларымны Туган тел каналында көннә 2 тапкыр әйләндерәләр ротация үтәрләр инде TMTV каналында һәм Курай каналларында. Шул. Димәк, шаулап гөрләп иҗат итәсез һәм киләсе елларда да сезгә шулай уңышлы гына иҗат итүегезне теләп калабыз. Рәхмәт. Яңа еллар белән сезне. Яңа ел белән. Бик матур очрашу сәхнә артында дусларым, карагыз әле. Фәрдис Могилова, Фәдис Ганиев, Сагынышканнар. Безне бит язгалыйлар монда. Сагынышканнар, булар сөйләшер сүзләре күп. Чөнки сирәк эшләдек, ничә еллар. Вместе работали. Дуэтлар бер-бере кавыштырып та бетергәннәр инде без нәйбе. Бүтән әбиләр киләләрдә, Фәдис хатының менә шулай икән. Безне ирле хатынны дип уйлыйлар. Чөнки без дуэтлар җырлыйбыз, концертларны бергә алып барабыз икебез. Өмет дигән безнең группабыз бар. Бу ничәнче ел? 1993 Шулай итеп, Аллага шөкер, һаман да дус булып яшибез. Предыдущий хатында синән көнләшәдер Флорида. Нак көнләшкән, ул мине между прочим, менә нәрсә дип әйтәм инде, кудыртты. Куды 2 ел эшләгәннән соң бергәләп. Әйе, невозможно, куды мине группадан. Менә шул хәтле көчле хатын булган. Мин шул хәтле көчле булсам да көчем җитмәде. Мәҗбүр булып кыйналган бер чебеш шикелле чыгып киттем булардан аерылып. Менә шул хәлләр булды.
От сүрләр ашыламында минем дә белмәгән хәлләр. Беләсезме нәрсә дип? Сиңа гына ашабыз. Күпме безне кыйныйлар. Без шуның хәтле көчлерәк булабыз, дәртлерәк, тырышыбрак эшлибез. Матуррак кыяфәтләр алабыз. Шуңа күрә һәр нәрсә үз юлы белән барган. Мин шулай дип әйтәм, дусларыма яхшылыклар телим, дошманнарыма да исәнлек, саулыклар телеп шөкер дип яшибез. Шулай бит? Шулай. Һәм еще раз шулай. Бик кызыклы әңгәмәгә эләктем әле мин дуслар үзендә сөенеп. Буларны мин берсендә белмәгән идем. Нәрсә генә булмый, сәхнә артында. Менә сәхнә артын шын барлык күрсәтәбез. Сез инде үзегезнең шунда булган хәлләрегез, вакыйгалар искә ала торыгыз. Ә без киттек алга таба сезгә сәхнә артын күрсәтергә. Безнең инде шулай гали менә. Бер концертта чыгышларын ясап килделәр бит алар. Шундый тырышлар булганнар, уңганнар. Башкортстанның халык артисты дип аңа исем дә әле бирделәр. Ул инде безнең Лилия апабыз, Биктемирова. Тәмне булсын чәйләрегез, Лилия апа. Рәхмәт зур итеп Роза. Кайфларыгыз яхшымы? Әйбәт, Аллага шөкер. Ярый. Сез инде бер концерттан икенче концертка. Филармониябызда концертны тәмамлап, монда йөгереп килеп җиттек, өлгердек, Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә, безгә булган шундый ихтирамлы карашыгыз өчен Туган тел проектында без сезне шул хәтлек сагынып көтәбез. Әлегә инде яллар итегез, әңгәмәләр алда көтә. Бездән аерылмагыз. Başlap bulmay uzman ömrünü Ballarına sanduğaş İndiler sayraç Eğlenip kayduğa yıkanık Яңа еллар белән сезне. Yılğa tuğaylar senin için Karlar turgaylar senin için Şir hem yıldızlar senin için Söyüven kalsın benim için Hörmәтле дуслар, сәхнәдә яңа гына матур итеп дуэт чыгышларын башкардылар Гөлназ Фахретдинова һәм инде Азат Вахидов. Беренчедә хәерле кичләр, яңа еллар белән сезне. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Рәхмәт. Бу дуэт бит инде хәзер бик узун гомерле. Ник сез нәкъ бу проектта бу дуэтны яңадан башкарырга булдыгыз? Үзегезнең күңелегез сорадымы, тамашачылар сорадымы? Ну, на самом деле, были просьбы наших друзей и близких о том, чтобы мы повторили снова этот клип. А вообще, в дальнейшем, с Эрой Тыпканасызге айтамын, у нас еще много проектов на будущее. Яңа дуэтлар әле көтелә димәк, сезнең бергә. Да, я. Ну, очень хорошая песня, во-первых, да. Во-вторых, я считаю, что Гульназ один из лучших голосов нашей эстрады, и я не хочу, чтобы она, я хочу, чтобы она продолжала петь, и все, вот это она, голос очень хороший. Мне очень интересно и приятно с ней петь. И еще то, что подкупает, то, что это академическое исполнение, мы действительно отличаемся тем, что вот так достойно исполняем это серьезное татарское произведение, прям с достоинством. Поэтому вот такой у нас сегодня был замечательный выход. Наши вам поздравления, уважаемые телезрители. Желаем вам всего самого хорошего. В будущем году оставайтесь с телеканалом Тугантель. Яңа ел белән сәламәтлек, тазалык, уңышлар, кәефләр, бәхетле булыгыз, тауфиклы булыгыз. Амин, амин. Шулай булсын. Мин хавас булыйм. Монда кызды артистлар шул хәтле дәртле, шундый дәртле энергетик монда хава җитми. Менә шулай, дуслар, монда Илгиз Шаба. Шулай образга керергә. Сәхнә артын әйдәгез, без сезгә күрсәтүне дәвам итәбез. Кемнәр монда нәрсә белән шөгыльләнә икән? Хәерле кич. Барыгызны да яңа ел бәйрәме белән котлыйм. Бүген без Уфада яшим мин. Концерт карарга килдек. Бик матур концерт бара. Рәхмәт. Яңа елның башыннан ук шундый матур концертлар куйган өчен барлык артистлар да ошадылар. Барысы да матур җырлыйлар. Вообще бөтен нәрсә шул кадәр әйбәт эшләнгән. Современный визит нәрсәгә әйткәндә. Әлеге мизгелләрдә безнең сәхнәдә Илдус Дәүләтов үзенең чыгышын бүләк итә, дуслар. Үзебезнеке, Башкортстанныкы. Әлеге көннәрдә инде ул Казан шәһәрендә яшәп итсә дә, бик күп
bizning kuchli artistlarimizga eng kuchli hitlarni ijod etishi bizning sound prodyuserimiz. Xiyallarını olşunga aşırar. Yana yıl kile bizge yana yıl. Şimildi yutlarında tılsım akarlarında. Yana yıl kile bizge yana yıl. Şimildi yutlarında tılsım akarlarında. Hurmatli do'stlar, sizning qo'shig'ingizga sound producer Intika, eng shunday shab Davlat. Xayrli ishlar. Selam deb javob beraymikan? Selam Roza. Selam. Qora qizlar siz anga. Qish o'rtasi yangi yil bayramlari. Aning nindi zagar. Qo'ydadir u bir oy, alla oydan da ortiq yo'yitib qaytdi. Sirlarni oshabizmi Ilduz? Qo'ylarda yo'yitdingiz? Tayland yoqlarında. Ko'pmi vaqt o'zlardingiz anda? Bir oy bo'ldi endi. Bir oy oldik. Ne bilasizmi? Sening uchun eng suyingani men bo'lganman deb aytsam ortiq bo'lar endi. Men shu qadar suyunib, sen nihoyat oilang bilan, deymi, chet elda yo'litding deb. Bütün işlerden başına yol ettirip, rahatlanıp energiya jiyib qaytdik. Mana bilasizmi, yo'l vaqtida o'bit qo'y bir chaqda shu yaratgan ishingni tog'ida davom ettirib kuchayasan, aymi? Qo'y bir chaqda shunda перезагрузка bo'la, boshqa ish bilan shug'ullanasi kela boshlaydilar. Seniki nechik bo'ldi? No, turli o'ylar kela endi. Yol etganda yotasan bit endi, aha, mana shuni ishlarga kerak deb. Muzika bilan da shug'ullanam, ham endi o'tan balki ishlar bilan da mashg'ul bo'larman deb. Aliga aytamiz biz endi ish bilan sen shug'ullanirga xayollanasың planlashtirasiz. Aliga aytib turmaymiz, Amina sir bo'lib qolsin. Ko'z ko'rar, kelajakda. Yo'llar foydali o'zgandir endi, aytib. Mana u yilga boragasin kengash etdiringmi Tailand yillarini? Albatta, foydali o'tdi. Mening bolalarga bek o'xshadi bit endi. Xotin da mening bolalar bilan bek motor deb yoldilar. Shunga ko'ra yaxshi endi, yollar motor o'tdi. Yangi yilni qo'yda qo'shiladingiz. Yangi yilni o'zimizga qaytib Qozonda o'z yurtimizda qarshi oldik. Siz o'z yurtingizda yashaysiz? Yurtdami, fatirda? Fatirda. Yurt bo'ldirga xayolanasizmi, Ilduz? Yurt bo'ldirga xayolanam, mana bu yilni ishlayman deb shuning ustida. Mana bit. Endi yangiliklar oshila bizning. Nendigina xayollaring, planlaring bo'lsa-da, Ilduz, borsida turmushga oshsin. Yangi yillar bilan seni, oilangni ham o'ngishlar senga. Zo'r rahmat sizni de yangi yillar bilan. Dostlar sağınıdıra, börülüp akan suyulu. Tağını faytım eli, nefs sağınıdım bu yulu. Men aytam bannerga deb, Ilnoz aytam vannaga. Yo'q, vannaga deb ishitdim, aytam. Jirlab chiqibga sirazi vannaga sotaverman ekan turib. Bo'lsin, yo'q, shunday shartlar shinabda bizning artistlarimizga kerakli ayvir bo'lar-yu, sahna ortlarida yo'yitirga kerakda yaroq yillardan so'ng. Yara Ilnoz, bek shunday kuchli chiqish bo'ldaymi? U olqishlar. Bunda shu xatlaybat. Ufa xalqi, Ufa tomoshabchisi o'zinchalikligida u alegalikdan men endi bek yesh kelsam-da bek motor bek ushadi. Xalq bek jala qarshi oldi. Oragandan sizga rahmat olib kelganda. Rahmat shunday chiqishingiz uchun. Ilnoz, mana o'zingizning shaxsiy turmushingizga qo'yilgandaymi? Sotsial ko'rib qoldik biz, siz otlarda ostraysiz ekan ovul yerindaymi? Qachondan beri bu shug'ul bilan siz movuga boshladingiz? Otlarni men yaratam endi yoshdan o'k, bolashaqdan o'k. Shaxsan o'zim o'skash ot tutarin degan o'y bilan yashadim. Allohga shukr, men o xiyolga erishdim. Bir 15 yillab ot tutamiz уже. Ot qina tutmaymiz, shu qimizlar yasaymiz. Sizda fermangiz bordir, ayb? Ferma, agroferma, Almashuvar deb ataladi. 120-130 boshat, turli sortdan rусский poroda, sovetskiy poroda, peshirunlar, kimog'ni berayndani. No ko'proq sutni rусский poroda beradi. Shulardan qimiz yasaymiz. Eskitkish mana bit. Chunki san'at bilangina shirlab qana turmushni olib borib bo'lmayinlasaymi? Olib borib bular, men o'zim otlar yaratam. Shaxsan otlar yaratam, bolalarni da shunda azrak malaylar bo'lgan endi otlarni yarattirga o'rgatirga kerak. Elak bitinde bizning texnik ot bo'lgan. Abi babalarimizda ko'proq mana babaylarda ot bo'lgan bit endi. Shunga ko'ra bugungi kunda uni texnik etib ko'rmaylar. Otni ko'ralar qozilik, it, ham boshqa aybilarga. Shunga ko'ra otni men o'zim shen ko'ngildan yaratam. Shunga men otda o'zimizda suyganimizda yo'q. Men otni suysaqda chiqib ketam. So'yalmayman men otni. 2024-yilga Ilnoz sizda nindi planlar ekan? 2024-yilga hali biz kirdikkina Allohga topshirib, bismillah bilan mana bugungi birinchi konsertni boshlab jiberdik desek de bo'la.
2024 елда бүтін менә шушында отырған тамашачыларға кімдер қарый бүтін республика буйлап, мені туған тілін қазір бізде Татарстанда бик көп қарайлар. Бүтінісін біріншіден башта яңа ел белән котлыйм. Яңа елда исән сау булып, нинди генә эшкә керешсәк тә җиңеп чыгарга, бирешмәскә, тормышларыбыз тынычлансын инде. Аллага тапшырып, тагында халык мотор иттереп, тынычланып, иркенләп, сулап, bir шылмыша яшәсен ие. Менә шундый теләкләр телисем килә. Туган телгә әлбәттә рәхмәт. Туган тел инде чакырып тора. Инде Татарстаннан бик күп артистлар җыри. Менә мин инде бик әйтәм, яшь килсәм дә бик матур оештырасыз. Рәхмәт. Менә сезнең монда җөрәгегез генә ни тора шушында, ни. Аны бүтән җирдә бик эшләмиләр. Менә туган телдә сездә шулай. Молодцы. Рәхмәт шундый бәягез өчен, шундый безгә булган матур мөнәсәбәтегез өчен. Һәр вакытта да сезнең проектларда күрергә без бик шатбыз һәм киләчәктә дә көтеп калабыз. Илназ Миңневалиев булды сезнең каршыгызда. Рәхмәт. Әлеге мизгелләрдә, дуслар, без инде Яңа ел шоу проектының бары тик беренче бүлеген генә тәмамладык. Димәк, инде сер типкән тапшыру да әлегә үзенең эшен тәмамлый. Төгәл Буратнадан Роза Хәйруллина сезне зур түземсезлек белән көтеп калам. Исән-имин булыгыз, матур күтәренке кәефләр һәммәгезгә дә.